Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Вакцина у нас есть. Вакцинировать мы готовы. Районда коронавирус белән авыручылар саны арта. Хәрбиләргә ярдәм әзерләү дәвам итә. Зәйлеләр бердәм булып чаңгы шуды. Районда коронавирус белән авыручылар саны арта. Узган атнада 50 зәйлегә ковид диагнозы куелган. Йогышлы авырудан ничек сакланырга? Район буенча вакцина ясату ничек бара? Бу турыда тулырак киләсе сюжетта. Коронавирус йоқтырып үзәк дәваханәгә мөрәҗәгать итүчеләр саны кимеми, киресенчә соңгы вакытта аларның артуы күзәтелә, ди баш табиб Айдар Фатыйхов. Узган атнада шундый 50 очрак теркәлгән. Бүгенге көндә 3 кеше стационар бүлектә дәвалану уза. Авырудан саклану чаралары турында онытмаска кирәклеген табиблар янәдән искәртә. Основная проблема – это массовое скопление людей. То есть, если люди будут соблюдать противоэпидемические правила, то в этой ситуации, я думаю, что роста не будет. Район буенча коронавируска каршы вакцина ясатучыларның кимүе күзәтелә. Прививка ясатмаган, хроник авырулары булган өлкәннәр аеруча борчый, ди баш табиб. Вакцина ясау урыннары элекке адресларда, үзәк дәваханәдә, Искезе һәм Мирный бистәләрендәге амбулаторияләрдә башкарыла. Многие люди забыли уже, когда вакцинировались. Мы помним правило, что ревакцинацию нужно проводить через полгода. Вакцина у нас есть. Вакцинировать мы готовы. С осмотром врача, все как положено, естественно, с учетом тех противопоказаний и показаний, которые есть. Не вакцинируются. Йогышлы авырулардан саклану өчен вакцинадан кала, кеше күп булган урыннарда йөрмәскә, кулларны һәрвакыт сабын белән юарга һәм битлекләр кияргә киңәш итә белгечләр. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Узган елда район оешма предприятие эшендә 2 кеше авыр җәрәхәтләр алган, бер бәхетсезлек очрагы үлем белән тәмамланган. Хезмәт урыннарында бәла казаларны булдырмас өчен нәрсә эшләргә кирәк? Бу хакта хезмәтне саклау буенча координация советы утырышында хәбәр ителде. Район сәнәгать предприятиеләрендә 2022 елда бәхетсезлек очраклары булган. Аларны ничек булдырмый калырга хезмәтне саклау буенча закон таләпләре үтәләме? Булар һәм башка мәсьәләләр хакында күчмә утырышта сөйләштеләр. Докладлар белән шәһәрнең эре предприятие вәкилләре Зейгырысы, Зей шикәре җәмгыятьләреннән, шулай ук технозаводыннан вазифаи затлар чыгыш ясады. Җәрәхәтләнү фактларын тикшерү күрсәткәнчә, производствода бәхетсезлек очраклары куркынычсызлык таләпләрен бозу, зыян күрүчеләрнең саксызлыгы һәм игътибарсызлыгы аркасында килеп чыга. Утырышка йомгак ясап, Эмиль Галеев һәр оешмада куркынычсыз эш шартлары булдыруны бурыч итеп куйды. Хәрби операциядә булган егетләргә ярдәм итәргә теләүчеләр артканнан арта. Берәүләр токмаш кисә, икенчеләр окоп шәмнәре, җылыту мишләре ясый. Сармашбаш авылында яшәүче 82 яшьлек Арсентий Тарасов үз хуҗалыгында җитештерелгән 8 килограмм бал тапшырды. Сармашбаш авылында яшәүче Арсентий Тарасовның узган җәйдә бал табышы мул уңыш биргән. Тәмле балның бер өлешен мобилизацияләнгән Зей ир егетләренә тапшырырга булган. Шулай ук хәрбиләргә дип үз бакчасында үстерелгән суган, җиләк кайнатмасы да алып килгән. Үзебезнең авылдан чәчәкләрдән җыеп алган бал белән сыйламакчы булабыз. Инде таза булсыннар, сәламәт булсыннар. Таза исән имин әйләнеп кайтырга Ходай насыйп итсен. Сармашбаш халкы да илдәге хәлдән читтә калмады. Яше карты бергә җыелып, хәрбиләр өчен маскировка шелтәрләре үрәләр, балавыздан мазлар, окоп шәмнәре ясыйлар. Һәркем үзеннән өлеш кертергә тырыша, ди Сармашбаш авыл җирлеге башлыгы. Сармашбаш авыл халкы бу эштән читтә калмады. Бергәләшеп хатын-кызлар сет күрәләр. Инде 5 сетканы үреп узаттылар. Аңа тикле безнең Филиппова Римма Ахатовна деген апа аңынчы икене бер үзе бәйләп узаткан иде. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Татарстанда Созвездие йылтызлык телевизион фестиваленең район этаплары башланды. Катнашучылар вокал-соло, вокал-ансамбльләр, хореография, конферанс, җырга иң яхшы музыка, җырга иң яхшы текст, иң яхшы видеоклип номинацияләрендә үз талантларын күрсәтәчәк. Зейнең яшь артистлары чыгышларын безнең иҗат төркеме дә карап кайтты.
Энергетик мәдәният сарайында Созвездие Республика фестиваленең район сайлап алу туры узды. 200-дән артык яшь артист сәхнәдә үз сәләтен күрсәтте. Күбесе бу фестивальдә беренче тапкыр гына катнашмый. Кояшкай балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр ныклы әзерлек белән килгәннәр. Бу көнне алар төрле халык биюләре флешмобы һәм кулъяулык биюе тәкъдим иттеләр. Без ул бәйгедә быел икенче тапкыр катнашабыз. Теге елны балалар вокал буенча катнашсалар, быел алар бию күрсәтеп үтәчәкләр. Беренче мәктәпнең бию коллективы узган ел Казаннан 3нче урын белән кайткан. Быелгы фестивальдә тагын үзебезне сынап карарга булдык диләр. Участвуем не первый раз, много раз участвовали. И надеемся, пройдем в отборочный тур. Берсеннән берсе талантлы аерым башкаручыларның җыр һәм бию коллективларының чыгышларын таләпчән жюри бәяләде. Концерт номерларын нәфис осталары игълан итеп, үз осталыкларын күрсәттеләр. Үз номинацияләрендә иң яхшы дип сайланган коллектив һәм аерым башкаручылар җомга көнне узачак гала концертта чыгыш ясаячак. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Зәйдә чаңгы спортын мәктәп укучылары гына түгел, өлкәннәр дә үз итә. Моның шулай булуын Яңа шәһәр урман аланында узган Татарстан чаңгы юллары республика күләм спорт чарасы раслады. Масса күләм чаңгы шоуларда безнең иҗат төркеме дә булды. Татарстан чаңгы юллары 2023 спорт чарасы быел да күп санлы чаңгы сөюче сәйлеләрне үзенә җыйды. 11 февраль көнне Яңа шәһәр урман аланы бәйрәм мәйданчыгына әверелде. Чаңгы шуарга килүчеләрне район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин сәламләде. Поздравляю вас с началом открытия самых массовых спортивных соревнований года «Лыжня России 2023». Лыжный спорт является одним из любимых и популярных видов спорта нашего города и района. Спорт бәйрәме өчен һава торышы уңай торды бу көнне. Яңа шәһәр урман буена да һәркем күтәренке рухта килгән. Ярышларны ачу чарасында бер төркем спорт сөючегә ГТО нормативын алтын медальгә тапшыруны дәлилләгән күкрәк билгеләре тапшырылды. Исправниковой Анастасии, 3-я ступень. Бу юлы чаңгы юллары Россия акциясендә 5000-нан артык зәйле катнашты. Мирный һәм Иске Зәй бистәләрендә яшәүчеләр, авыл җирлекләре һәм барлык гомум белем бирү мәктәпләре коллективлары да сәламәт яшәү рәвешен яклауларын раслады бу көнне. Чаңгы юлы 2023 акциясендә катнашкан һәркемгә дипломнар тапшырылды. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зәй яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.